Олимпия чемпионы Федор Симашевның туганнары еш зәйдә була. Чираттагы визитны алар Ялты зәйдә узган Симашев призына бөтенроссия чаңгы ярышларына узган көннәрдә ясады. Әлеге уңайдан музей хезмәткәрләре 3 мартта якташның туганнары белән очрашу оештырды. Бу очраклы түгел, 13 мартта Федор Петровичның туган көне. Исән булса аңа 76 яшь тулган булыр иде. Так чтут память. Әтием Федор Петровичны зурлаганнары, без туганнарын шулай һәр вакыт җылы каршылаганнары өчен зәйдәргә рәхмәтлебез. Мизәгә кызым Мария, оныгым Зоя белән киттем ди Юлия Федоровна. Зәйлеләр якташ истәлекләре белән яши, кунаклар музейда Федор Симашевка багышланган күргәзмәне карап, хәтерләрен барлады. Алар өчен һәр экспонат кызыклы, үзгә гаилә архивыннан фотосурәтләр аеруча якын кадерле. Несмотря на такой маленький возраст. Кечкенә булсам да хәтерлим, әтиемнең бирдә яңа гына узыштан килгән мизгеле, аның миңа кул булгаганы һәм финишка беренче килгәнен хәтеремдә ди Юлия Федоровна. Музейда исә укучылар белән Симашевның туган көненә багышланган чемпион мирасы дип исемләнгән тематик очрашу узды. Чара кунаклары Федор Петровичның Мәскәүдә яшәүче кызы Юлия Федоровна, кызы Мария һәм оныгы Зоя иде. Алар әтиләре, бабалары турында мавыктыргыч итеп сөйләп, истәлекләрен бүлеште. Это орденская лента, это у нас золото, серебро, это чемпионаты мира снежинки. Юлия Федоровна мәктәп музее өчен минем бәхетле чаңгы юлы китабын бүләк итте. Кунаклар исә очрашу истәлегенә үз исеменне хәтерлә китабы, сувенирлар, фоторәсемнәргә ия булды. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.